Зәйдә инвалидлар декадасының 2-нче көнендә космос киноучреждениесендә тик бәхетле булыгыз, ягъни «Будьте же счастливы» хәйрия фильмын күрсәттеләр. Узган ел төшерелгән әлеге кинода тумыштан күзләре күрмәүче яшь үсмерләрнең ачы язмышы, зур көч белән алып барылган көндәлек тормышы сурәтләнә. Этот фильм не просто о том, вот какие они молодцы, а это фильм о том, как они это делали. Потому что очень часто люди опускают руки и не понимают, как в таком состоянии с тотальной слепотой можно реализоваться. В этом фильме как раз это показано. Их нелегкая судьба, их ежедневный бытовой подвиг, и самоотдача, и большой труд. Киноның төп геройлары 3 бала һәм аларны тәрбияләүче ялгыз аналар. Фильмның эпизодлары Казан, Чистай, Димитровград шәһәрләрендә төшерелгән. Тормыш авырлыкларына алар бирешми, һәр көннең кадерен белеп яшиләр. Хәтта «Незами» дип аталган музыкаль ансамбль оештыралар. Күзләре күрмәсә дә яшь үсмерләр талантлы музыкант, җырчы буларак танылалар. Олег Акуратов – это незрячий музыкант. Впервые я имя его услышал, когда был в фонде «Мир искусства», куда приглашают детей. Фильмны карарга физик мөмкинлекләре чиклеләр җәмгыяте әгъзалары, мәктәп укучылары һәм халыкка социаль хезмәт күрсәтү кармагында булган балалар чакырылды. Наши получатели услуг обрадовались, они готовились, когда узнали об этом мероприятии, они нас постоянно спрашивали, когда мы пойдем. Это нужно, это важно, потому что они, как правило, находятся в рамках определенных, постоянно дома, и для них это выход в свет. Район буенча 10 көнлек менә шулай матур башланып китте. Бу уңайдан тагын күп санлы чаралар оештырылачак. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.